Юрата зашить майялма. Муда, Чаваш челги бурчухне, тынже путмейнде. Кодаму мелис, истяму ки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу бүтін дөньяға сибіліп яшәүші татарларның ничек яшәүе, бүтін дөнья татар конгрессының 8-нче құрылтайы һәм 30 яшьлек юбилейы, конгресс тарафыннан үткәрелүче милли проектлар хакында. Дөньяда 7 миллионга якын татар яши дип исәпләнелә. Россиядә татарларның саны 5 миллионнан артып китә. Шуларның якынча 4,6 миллионы Идел Урал буенда урнашкан. Россия Федерациясендә татарлар сан буенча икенче халыкны тәшкил итә. Татарстан Республикасының төп халкы булып санала. Татарстаннан тыш татарлар Екатеринбург, Оренбург, Пенза, Чиләбе һәм башка өлкәләрдә, БДБ илләрендә, Балтык буе дәүләтләрендә һәм чит илләрдә яшиләр. Төркиядә, Польшада, Финляндиядә, Германиядә, Кытайда, Австралиядә, Америкада татар диаспоралары бик көчле. Элек чит илләрдәге татарларның Татарстан, Казан белән элемтәләре булмаган. Алай да алар туган телләрен онытмаганнар. Телне балаларына, оныкларына өйрәткәннәр. Татар халкы турындагы истәлекләрне буыннан буынга тапшырганнар. 1992 елда Татарстан президенты Минтимер Шәрип улы Шәйми фәрманы белән татарларны берләштерү максатыннан Казанда 1-нче Бөтендөнья татар конгрессы үтә. Конгресска татарлар яши торган барлык төбәкләрдән вәкилләр килә. Алар арасында галимнәр, дәүләт эшлеклеләре, язучылар, эшмәкәрләр була. Чит илләрдә яшәүче татарлар Татарстандагы туганнары, дуслары белән очраша. Конгресста даими эшли торган орган Бөтендөнья татар конгрессының башкарма комитеты төзелә. Башкарма комитет иң беренче чиратта Татарстан Республикасының башка дәүләтләр белән мөнәсәбәтләрен ныгытырга, татар милләтен тупларга ярдәм итә. Корылтай 5 елга бер тапкыр үткәрелә. Корылтайдан тыш быел Бөтендөнья татар конгрессы 30 яшьлек юбилеенда билгеләп үтә. 30 ел зур сан булмаса да, шушы еллар эчендә бихисап күп эшләр эшләнгән. Корылтайга бөтен Россиядән һәм чит илләрдән кунаклар килде. Алар тарихи ватаннарына кайтулары белән шиксез бәхетле иделәр. Киләсе сюжетыбыз да Корылтайга килгән милләттәшләребез хакында. Бөтендөнья татар конгрессының 8-нче съезды зур чарадан, Пешән базарыннан башланып китте. Дөньяның төрле төбәкләреннән Казанга килеп төшкән милләттәшләребезне миллилек кайнап торган фестиваль үзенә бөтереп алды. Быел безнең фестивальгә 10 ел тула. Беренчесе 2003 елда узган, ул Тукайның үлүенә 100 еллыгына багышланган. Без аны нәкъ менә Пешән базары урнашкан җирдә уздырган. Әмма анда машина юлы булганга, без аны татар бистәсенә күчердек. Монда җәяүле урын, ял итәргә урыннар күп. Әмма шулай да без үзебезнең фестиваль белән Пешән базары дигән җиргә, Пешән базары төшенчәсенә игътибарны җәлеп итә алдык. 2016 елда Нурулла мәчетенә рәсми рәвештә Пешән базары мәчете исеме кайтарылды. Безнең фестиваль флешмоб итеп кенә башланган. Без анда 100 ел элек булган мөхитне тудырырга тырыштык. Татар киемен модага кертергә тырыштык. Без ул максатларга ирештек дип уйлыйм. Хәзер безнең флешмоб кына түгел, зур шәһәр фестиваленә әйләнде. Татар бизәкле киемнәр күбәйде. Безнең президентыбыз татарча киенә башлады. Әйе, гади генә бер чара Казаныбызның Татарстанның данлыклы проектына йөзенә үрелде. Әлеге фестиваль турында Омск шәһәрендә яшәүче бер милләттәшебез хәтта диссертацияда язган. Аңлавыгызча, Пешән базарының географиясе гаять киң. Төмәннән, Сочидан бар, Мәскәү дизайнерлары бар. Быел мына татар белән башкорт кына дизайнерлары, әмма төрле елларда безнең Удмурт, Чуаш дизайнерлары да бар. Аның географиясе дә киңәя. Мин менә беренче елны фестиваль турында сөйләгәндә, мин әйткән, минем шундый хыялым бар. Менә Испаниягә кеше махсус кориданы карар өчен бара. Безнең дә Пешән базары шундый фестивальгә әйләнсен иде. Кеше махсус Казанга килсен шул фестивальгә. Шулай булды да. Татарлар арасында чит төбәкләрдән махсус Пешән базарына ялын туры китереп, Пешән базарына килүчеләр күп. Мәскәүдән, Санкт-Петербургтан. Бүген менә Бөтендөнья татар съездының делегатлары да катнаша Пешән базарында.
Һөнәрчеләр базарыннан тыш фестивальдә лекторий, дискуссия, күңел ачу тамашалары да уза. Быел алар ислам дине кабул ителгәнгә 1100 еллыкка һәм Татарстандагы цифрлаштыру елына багышланган. Быел хәзер яңа мәчет төзелер өчен таш салынды бит инде. Шулай ук без аны дискуссияга яшьләр арасына чыгарабыз, гомумән җәмгыятькә заманча мәчет нинди булырга тиеш темасын да ачарга тырышырбыз бергәләп. Чөнки менә уңышлы үрнәк буларак бит инде без күрәбез милли китапханәне. Китапханә булудан тыш ул тагын иҗтимагый киңлек буларак та эшли. Анда чаралар уза, шулай ук проектлар, фестивальләр, шулай ук ул китапханәгә яшьләрнең гомумән безнең халыкның кызыксынуын тагын да арттыра башка ысуллар аша. Шуңа күрә мәчетне дә яшьләр шулай ук намаз укудан кала тагын иҗтимагый киңлек буларак та күрә дип менә шундый фикерләр килде һәм ул фикерләр бик төрле. Шулай ук без аны лекторий мәйданчыгына чыгарырга булдык әлеге ачык дискуссияны. Фестивальнең мәгълүмати эштәлеге турында Ленарий оештыру эшләре алып барганда ук безнең белән бүлешкән иде. Бу ел исә әлеге чараларны күрә дә алдык. Шулай концепцияларга килгәндә инде быел цифровизация елы бит инде республикада. Без аны шундый бер чат-бот аша чыгарачакбыз, чагылдырачакбыз. Һәрбер килгән кеше QR-кодны шул информацион мәйданчыкта кабызып, үзенә бер образ сайлый ала. Мәсәлән, ул телеграм-каналга керә, бот аша, һәм аңа чыга бер шундый легенда. Синең исемең, мәсәлән, Илүзә, сиңа 28 яшь, син Муллиннарның төпчек кызы булгансың, һәм син бүгенге көндә үзеңә матур дискуссияны тыңлап, катнашып, мәтрүшкәле чәй эчеп, дус кызың белән аралашып, менә шундый һәрбер кеше үзен печән базарының тулы канлы катнашучысы буларак, бу инде онлайн иммерсив дип әйтергә була бу өлешне. Демәк, һәрбер кешегә шундый кем инде иренмичә QR-кодны сканерлап кабыза ала, үзенә роль да сайлый ала. Бар милләттәшләребез Казаныбызда җыелганда шушындый чаралар үтүе искиткеч матур күренеш. Бер үк дәвамлы булсын иде. Чит илләрдә 40 меңнән артык татар исәпләнә. Хәзерге көндә Төркиядә 25 меңгә якын татар яши. Бу илгә татарлар берничә этапта күчеп килә. 1907-1920 елларда сәүдә эше белән шөгыльләнүчеләр һәм интеллигенция вәкилләре күчеп килә. Садри Максуди, Гаяз Исхакый Төркия тарихында тирән из калдырган шәхесләр. 50-60 елларда Кытайдан Төркиягә татар иммигрантларының яңа буына күчә. Олар Истанбулда һәм Анкарада урнаша. Мәдәни тормыш жанлана. Казан журналы чыга башлый. Фин татарларының күп өлеше Хельсинки, Тампере һәм башка шәһәрләрдә яши. Татарлар бу илгә 19 гасыр ахырында, 20 гасыр башында килгәннәр. 1875 елда Финляндиядә 50гә якын татар була. Бүген монда 1000гә якын татар милләте яши. Татарларның өлкән буын вәкилләре эшмәкәрлек белән шөгыльләнә, ә яшьләр заманча һөнәрләр үзләштерә. Аларның күбесе юрист, эшмәкәр, программист. Польшада исә 5 меңгә якын татар исәпләнә. Мондагы татар диаспорасы берничә дулкын иммигрантлардан формалашкан. Татарлар нигездә дәүләтнең көнчыгышында яшиләр. Америка Кушма Штатларындагы татар диаспорасының нигезен 2нче Бөтендөнья сугышыннан соң Европа һәм Азия илләреннән күчеп килгән татарлар тәшкил итә. Аларның күбесе эшмәкәрләр, араларында галимнәр дә бар. Чит илләрдә яшәүче татарлар бер-берсе белән тыгыз аралашалар. Милли бәйрәмнәр билгеләп үтәләр. Төрки халыкларының сәнгате һәм мәдәнияте белән кызыксынып яшиләр. Татарстандагы туганнары, дуслары белән хатлар язышалар, интернет аша аралашалар. Һәр илдәге татар диаспорларының үзләренең милли җәмгыятьләре бар. Әлеге милли җәмгыятьне оештыруның максаты татар телен, мәдәниятен, гырыф-гадәтләрен саклауга өлеш кертү, яшь буында милли хисләр тәрбияләү һәм татар халкының киләчәген кайгырту. Бүгенге көндә Татарстанда һәм Россиядә 230, ә 34 чит илдә 122 татар җәмгыяте эшли. Бөтендөнья татар конгрессының башкарма комитеты Россиядәге һәм чит илләрдәге әлеге милли оешмалар белән тыгыз бәйләнештә тора. Алай гына да түгел. Бу оешмаларның күбесе үзләренең эшчәнлекләрен Бөтендөнья татар конгрессы йыгынтысында башлап җибәргән. Печән базарының күрке аның һөнәрчеләре. Ни генә юк монда.
Milli орнаментлы киемнәр, бизәнү әйберләре, агач эшләнмәләр. Сабыйларыбызның милли үзаңын кайгыртып эшләнгән продукция чырады. 2016 елда минем улыма 4 яшь тулган вакытта кибеткә бардым уенчык эзләргә. Менә шушындый уенчыклар рус телендә күрдем. Монда рус телендә әлифба, инглиз телендә әлифба бар иде, ләкин татарча әлифба юк иде. Гомумән 16 елда татарча уенчыклар бөтенләй юк диярлек иде. Шуннан ничектер башыма уй килмәй, татарчасы булса бигрәк яхшы булыр иде. Оныттым соңыннан ул турыда. Бер 5-6 ай узгач, әлбәттә, фабрика предпринимательства дип атала инде русча. Шул проектка катнашырга булдым һәм шунда тәкъдим иттем, менә шушыны ясап карыйк әле ди. Һәм бик уңышлы эшләп чыктык. Рафис әфәнде Әлмәт шәһәреннән килгән. Кайчандыр икътисад базарында ул ялгызы булса, бүген инде көндәшләре дә бар. Шуңа әзрәк сорау кимеде. Тик мин моңа куанам гына ди ул. Аңа уңышлар теләп, базар буйлап сәяхәтебезне дәвам иттек. Советлар Союзын таркалгач, күп халык эшсез калды. Мин үзем дә җайлы эш эзләргә тотындым. Шулай килеп чыкты тегү эше. Килделәр, неләр инде хатын-кызлар, тегүчеләр, абый эш кирәк дип. Siz нәрсә эшли беләсез? Менә без тегү тегәбез. Шулай итеп без тотындык алдан теге рабочийларга киемнәр тегәргә. Аның белән без гелә бер 10 ел шөгыльләндек. Аннан соң ул рабочий киемнәрне фабрикалар более-менее хәзерге вакытка каралган киемнәр тегә башладылар. Безнең киемнәр арткарак калды. Аннан соң без уйладык инде менә бу национальный киемгә күчергә. Беренче тотындык менә Түбәтәйдән. Дамир әфәндегә 76 яшь, ул 55 ел хезмәт тәҗрибәле кеше. 5 ел дәвамында Түбәтәйләр теккәч, эшен тагын да киңәйтергә уйлый. Тора-бара милли киемнәр дә тегүгә күчә. Бүген ул Печән базарының мәртәбәле кунагы. Саубуллашып, ары киттек. Мен үзем ремонтлап, конкурс техникасы белән шөгыльләнәм. Һәм bir базага кергәч, шунда бер кешене күрдем дә, танышып киттек дә, менә шуннан башланды инде. Миңа мәчет әйберләре ошый, шуны ясыйм. Нәрсә ошый күңелгә, шуны ясыйм. Бу искусственный таштан, бүген көндә алардан столичница ясыйлар, мойкалар, ә без мәчетләр ясыйбыз. Раил әфәнде Түбән Кама шәһәреннән килгән. Сувенирларның арзан булмавын яшерми, чөнки чималы да кыйммәт, эше дә катлаулы. Таштан мәчетләр ясаучы бар Татарстанга бер үзем генә ди ул. Күреп торасыз, һөнәрчеләр күп, юнәлешләре дә төрле. Тик һәммәсен бер нәрсә, миллилек берләштерә. Бөтен дөнья татар конгрессы дөньяга сибелгән татарларны берләштерүдә, туган телебезне, мәдәниятебезне, традицияләребезне саклау һәм үстерүдә, яшьләрне берләштерү һәм тәрбияләү, милләт-ара һәм дин-ара мөнәсәбәтләрне тотрыкландыруда бәйлә бетергесез зур эш башкара. Конгресс тарафыннан тормышка ашырылып килүче проектлар һәм чаралар бихисап. Аларның һәр кайсы милләтебезгә, туган телебезгә карата тирән мәхәббәт, шиксез хөрмәт хисләре белән сугарылган. Арада республика, Россия күләмендә үтүчеләрдә бөтен дөнья киңлекләрен кулачлаганнары да бар. Әлеге эшчәнлек зур хезмәт, тырышлык һәм сабырлык таләп итә. Милли үзаңны үстерү һәм татар яшьләрен активлаштыру максатыннан Татарстанда үткәрелеп килүче бөтен дөнья татар яшьләре форумын гына алыйк. Форум татар яшьләренә үзара аралашу һәм дуслашу мөмкинлеге тудыру, яшьләрне берләштерү, уй теләкләрен якыннанрак белү, алар белән тыгыз элемтәләр урнаштыру максатыннан оештырыла. Бүгенге көндә форум бөтен дөнья буенча сибелгән 100дән артык иҗтимагый, дини һәм мәдәни яшьләр оешмаларын берләштереп тора. Форумның игътибар үзәгендә татар яшьләренең милли үзаңны формалаштыру, телне, милли йолаларны, гореф-гадәтләрне, мәдәниятне саклау һәм үстерү тора.
Бөтендөнья татар конгрессы канаты астында үтүче тагын бер күләмле милли чара Печән базары проекты. Соңгы елларда әлеге проект шәһәребезнең киң масштаблы милли мәдәни бәйрәменә үрелде. Печән базары фестивале беренче тапкыр 2013 елның апрелендә Габдулла Тукай вафатының 100-нче еллыгына багышлап үткәрелгән иде. Чараның төп максаты 20-нче гасыр башы мөхитен торгызу, Тукай яшәгән һәм иҗат иткән чорны искә алып, аңа әйләнеп кайту иде. Ул елны Нурулла мәчете янында ярминкә оештырылды. Шишмә башы 2011 елга Чиләбе шәһәренә барып тоташучы татар кызы проектын бүгенге көндә бөтен дөньяда беләләр. Чөнки ул халыкара статуска ия. Ул шулай ук татар конгрессы тарафыннан оештырыла. Бәйгенең елдан-ел географиясе киңәя, дәрәҗәсе арта, камилләшә. Милли мәгарифне саклау һәм үстерү мөһим мәсьәлә. Шул нисбәттән Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты укытучылар, мәктәпләр белән эшләүгә дә аерым игътибар бирә. Фәнни-гамәли конференциялар, түгәрәк өстәлләр, семинарлар, бәйгеләр оештырыла. Авыл кызы Бөтен Россия татар милли бәйгесе, Ак хисләр төбәк-ара иҗат фестивале, Әйлән-бәйлән регион-ара татар милли бию фестивале, Идел-Йорт регион-ара театр фестивале, Сөйкемле Шүрәле Бөтен Россия иҗади эшләр бәйгесе, Халкым минем төбәк-ара иҗат фестивале һәм башка бик күп проектларның башында да Бөтендөнья татар конгрессы тора. Бер тапшыруда гына конгресс эшчәнлеген тулысынча барлау мөмкин түгел. Тик югарыда җиткерелгән мәгълүматлардан гына да ни дәрәҗәдә күп эш башкарылуы ачык чагыла. 10 ел элек Печән базарына катнашучыларны оештыручылар үзләре эзләгән булса, хәзер инде һөнәрчеләр катнашу теләге белән яна. Быел 500 сәүдәгәр гариза калдырган. Шуларның йөзе мәйданда. Калганнарына ни кызганыч урын җитмәгән. Вообще я родом из Казани, но 16 лет я переехала в Москву, и долгое время я не вспоминала о том, что я татарка. И вот буквально 4 года назад, когда я задумала создать какое-то свое дело, я решила, что это будет обязательно трикотаж, мне потому что нравился очень. И тогда я вспомнила о красоте татарского орнамента. И как раз здесь соединилась, воплотила орнамент в трикотаже. И этого не было до этого. И вот теперь появилась такая красота, я очень этому рада. Я только набираю обороты, с каждым годом спрос все больше и больше, несмотря на то, что есть какие-то сложности, наверное, с покупательной способностью, но товар востребован, людям нравится, что и крой современный, да, это какая-то современная одежда, но с этническими, с татарскими мотивами. Альбинаның Мәскәүдә дә, Казанда да шоурумнары бар. Казанны сагынып, ашкынып кайтам. Биредәге мөхиттән илһам алып, җиң сызганып эшли башлыйм ди ул. Чит төбәкләрдән килгән сәүдәгәрләр арасында иң күпләре күрше Башкортстанлылар. Минем нәнәйләремдән әсәләре лә элек-электән бала суккан, карттайым да бала суккан, шуңа мин уларның эшен дәвам итәргә булдым. Минем гел дусым бар, Лейсан, ул миңа гел шундай фестивальләрдә җибәреп тора. Әйтеп тора. Яшьләр бик күп. Шул яшьләр алалар инде хукланып карап китәләр, кытыкханалар тарихын беләләр. Киләчәктә дә әлеге фестиваль бүгенгеләй кайнар дигән теләкләребезне без дә юллап калабыз. Бөтендөньяга сибелеп яшәгән татарларның тарихи ватаны Татарстан, мәркәзебез Казан. Алар һәр вакыт туган җирләренә, әби-бабалары яшәгән нигезләренә тартылып яшиләр. Казанга кайту алар өчен зур бәйрәм. Шуңа да милләттәшләребезне берләштерүче чаралар күбрәк булсын иде. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген дөньяга сибелеп яшәүче татарларның ничек яшәве, Бөтендөнья татар конгрессының 8нче кырылтайы һәм 30 яшьлек юбилее, конгресс тарафыннан үткәрелүче милли проектлар хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тенҗе путмен. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.